Ертеден иртүк бер күгәрчен тәрәзәмә бәргәләнә талпына керергә шушы көнне хәбәр килде болашак дустымның гомере өзелгән әллә инде синең җаның күгәрченегә әверелеп хушлашырга килде микән минем яныма син чәчәктәй гомереңне бауга менеп чикләдең җаныкаем очып йөри урын тапмый шуңа әйтергә телисең ул күзләре дә синекедәй карый моңаеп әллә яшьлекне искә төшереп сөйләшергә телим икән куеныма сыянып әллә инде синең җаның күгәрченегә әверелеп хушлашырга килдем икән минем яныма син чәчәктәй гомереңне бауга менеп чикләдең җаныкаем очып йөри урын тапмый шуңа Дускайым, балаларым, якыннарым минем турында онытмамын сине бер кайчанда искә алырмын шушы җырымда әллә инде синең җаның күгәрченегә әверелеп хушлашырга килдем икән минем яныма син чәчәктәй гомереңне бауга менеп чикләдең җаныкаем очып йөри урын тапмый шуңа җаныкаем очып йөри урын тапмый шуңа